Кешке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студия Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Татарстанда бүген бер юлы 3 газ инфраструктурасы объектын ачтылар. Санкт-Петербургтагы халыкара газ форумы кысаларында тагын нинди проектларын эшләтеп җибәрү турында сөйләштеләр. Гөлназ Сейфетдинова шул хакта. Автобусы бар, утырырга ярамый, тукталышы бар, туктарга ярамый. Яңа йортларны төзиләр, нишләп рядом бер школ юк. Казанның Вознесение бистәсендә һәм аның янәшәсендә яшәүчеләр җәмәгать транспорты тукталышын төзекләндерүне сорый. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Актер, драматург, режиссер Кәрим Тинчуринның бүген туына 135 ел. Аның туган көненә багышланган шараларда бүген Шулпан Касыймова да катнашты. Бүген төнне Нурлатан Киекле авылы янында булган юл хәрәкәтендә 3 кешенең гомере өзелә, икесе бер туганнар, егетләргә 17 һәм 25 яшь була. Лада Приора автомобиле трактор арбасына килеп керә. 29 яшьлек машина йөртүче һәм 2 бер туганы пассажир да шунда ук һәлак булган. Юл хәрәкәте иминлеге кагыйдәләрен үтәмәү маddәсе буенча җинаять эше дә ачылды. Җиңел машина йөртүче дистанцияны сакламаган һәм тизлеге югары булган дигән сәбәп карала. Соңгы 2 көндә шуңа охшаш тагын 2 хәрәкәт теркәлде. Арча районында автомобиль трактор арбасына бәрелә һәм яна башлый. Машина йөртүче һәм пассажир җәрәхәтләр алалар. Аларны хастаханәгә алып китәләр. Казан читендә тракторга йөк машинасы килеп бәрелә. Трактор ауган, аның 35 яшьлек йөртүчесе хәзер җәрәхәтләр белән хастаханәдә ята. Тукталышы бар, туктарга ярамый, автобусы бар, утырып булмый. Редакциягә Казанның Вознесение Восточный бистәләрендә Малиновка комплексында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Восточный дип аталган тукталыш тиешенчә төзекләндерелмәгәнгә күрә, мәктәпкә илтүче автобус туктамый икән. Нәтиҗәдә әтиәниләр балаларын я 40 минут җәяү, я иртән 500 сум түләп таксида илтергә мәҗбүр. Тукталышны тәртипкә китерерләр микән соң? Моны Рания Абдрахманова белеште. Менә баланы 35 минут мәктәпкә бардым. 35 минут үзем обратно кайттым, кирләп пешеп. Яңа йортларны төзегәннәр, алар янында мәктәп сала белмәгәннәр дип күрсенә Резида Нуриева. Көн саен 1-нче сыйныфта укучы аныгын Малиновка трак комплексыннан 183-нче гимназиягә йөртә. Көн матур чакта җәяү, яңгыр, салкыннарда чыгымнар белән. Якын тирә бистәләрдә яшәүче балаларны мәктәп автобусы йөртә икән. Әмма бу тукталыштан ул беркемне дә утыртмый, чөнки туктарга ярамый. Автобус школьный вроде җибәрделәр, но туктатырга ярамый. Монда, потому что автобусның стоянкасы юк, покрытие юк. Монда пешеходная дорожка да юк, как переходить. В любом случае же будут переходить. Менә тагын шундый сорау, ә нишләпсең алайса без городской транспортка, менә монда 46-нчы автобусга китерәбез, балаларны утыртабыз. А почему школьный автобусны туктатырга ярамыйсың монда? Микрорайон зур. Восточный трак массивы тукталышыннан янәшәдәге Малиновка комплексыннан гына да 1100 гаилә файдалана. Кимендә 3 кешелек гаилә булса да 3500 кеше дигән сүз. Тукталыш төзекләндерелмәгән. Элмә тактадан каламында берни юк. Җәмәгать транспортына утыру өчен җәяүлеләр кичүе билгесе булмаган юл аша чыгу да 1000 бәлә. Аны атлап түгел, йөгереп узалар. Юл начар. Юлны чыгып булмый. Чабып чыгабыз. Агачлар каплап тора, юлны чыгып булмый. Я проживаю здесь с 85-го года. Мин монда 1985 елдан бирле яшим. Тукталыш мәсьәләсе бик кискен тора. Хакимият органнарына күптән мөрәҗәгать иттек. Асфальт җәйделәр, тукталышын ясамадылар. Моннан безгә кыска юл. Монда баланы мин эштә булганда, йөрмәштә, дәванысы илтә алмый, үзе генә йөри. Аңар бик читтән моннан чыгып булмый, тротуар юк. Ничек кайта, ничек бара. Потому что машиналар монда туктамый, йөреп торыйлар. Пешеходный переход юк мәктәпкә. Җәмәгать транспорты тукталышына җирле халык әлегә менә шушы сукмак буйлап йөри. Бүген көн яңгырсыз һәм моннан узырлык әле. Менә язгы, көзге пычракта, бигрәк тә кышкы карлы буранлы көннәрдә әлеге сукмак бөтенләй юкка чыга дисәк тә була. Шуңа күрә кешеләргә автомобиль юлы буйлап йөрергә туры килә. Тротуар җәяүлеләр кичүе булмау, тукталышның циклендерелмәвен әтиәниләр инде ничә еллар халык контроле ачык Казан порталларына яза. Район хакимиятләренә мөрәҗәгать иткән.
Комиссар Габишев урамы Совет һәм Идел буе районнары шигендә булгач, бу мәсьәләдә алар бер-берсенә сылтыды җирле халык. Тукталышның кайчан ясаласын без дә район башкарма комитетыннан сорадык. Данный объект тоже был включен в данную программу. Быел районда урам юл шелтәрләренең 27 объекты төзекләндерелә. Бу урында быелгы программага кертелгән иде. Тик Зур Казан бөҗрасы, Үзәк, Салмачы урамнары кебек проектларга өстәмә чыгымнар таләп ителү сәбәпле программада үзгәрешләр булды. Тукталышны 2023 елда төзекләндерү өчен бар көчебезне куячак. Мы приложим максимальные усилия, чтобы выполнить ремонт на данном участке в следующем году. Төзекләндерелгән очракта биредә павильон, тротуар, тиешле таләпләргә туры килә торган транспорт тукталышы урыны да булачак. Әлегә үзләренең хокукларын бозалар дип санаган халык прокуратурага хат юллаган. Прокуратура Приволжского района города Казани. Казанның Идел буе прокуратурасына Совет районы прокуратурасы аша Малиновка торак комплексының күп фатирлы йортларында яшәүчеләрдән коллектив мөрәҗәгать килде. Ул җәмәгать транспорты тукталышын төзекләндерүгә кагылышлы. Әлеге фактны район прокуратурасы тикшерә. Аның нәтиҗәләре буенча тиешле чаралар күреләчәк. Прокуратура района проводит соответствующая проверка, по результатам которой будут решен вопрос о принятии соответствующих мер прокурорского реагирования. Шәһәрнең мәгариф бүлегендә әйтүләренчә, мәктәп автобусы чыннан да бу урам буйлап уза. 183-нче гимназиягә ул 80 баланы илтә. Әмма бу тукталыштан укучыларны утырту каралмаган. Чөнки балаларны куркынычсыз йөртү илтеп куюны оештыру өчен мөмкинлекләр юк. Моны ЮХИДИ күзәтеп тора диләр. Димәк, балаларга әлегә карлы, буранлы, караңгы көннәрдә дә мәктәпкә җәяү йөрисе дә йөрисе. Рани Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда бүген бер юлы 2 завод ачтылар. Икесендә дә сыйкландырылган табигый газ җитештереләчәк. Алар Биектау һәм Теләче районнарында урнашкан. Ярчалыда сыйкландырылган газ салу станциясе эшли башлады. 3 объектны да Санкт-Петербургтан кулланылышка кертеләр. Бүген биредә халыкара газ форумы ачылды. Анда 28 илдән 13 мең кеше катнаша. Форумга бүген Татарстан президенты да килде. Тулырак Гөлнар Сәфетдинова. Санкт-Петербургта узучы халыкара газ форумы әлеге тармакның барлык юнәлешләрен кулашлый. Геологик өйрәнүләрдән алып зәңгәр ягулыкны табу, куллану, эшкәртүгә кадәр. Монда Татарстан оешмалары һәм уку йортларының экспозициясе. КамАЗда Газпром заказы буенча эшләнгән вахта автобусы зур кызыксыну уята. Транспорт дизель сыйкландырылган газда эшли ала. Кузовы зур, аны күчмә лабораторияләр, медицина бүлмәсе, инженерлык үзәк итеп үзгәртеп була. Рөстәм Миңнеханов автобусның салонын да карый, йөртүчесе өчен шартлар уңайлымы икәнен дә сыный. Ми-71 вертолеты янына үтәләр. Ул диңгез өстеннән пассажирлар һәм йөк ташу өчен исәпләнгән. Илдә җыелган беренче шундый очкыч. 24 пассажир сыйдыра. Төп ягулык баклары белән 1000 чакрым араны үтеп була. Бу берничә предприятие шул исәптән Казан вертолет заводы өчен уртак проект. Здесь баки поставили, чтобы он дольше летел. Монда электромобиль, мобиль идарә ителешле йөзмә робот техникасында тәкъдим иттеләр. Тагын бер зур проект водородлы ягулык белән эшләүче Россиядә беренче инновацион көймә төзеләчәк. Яшел Үзәннең Горький исемендәге завод һәм Крылов дәүләт фәнни үзәге бу хакта килешүне имзалады. Татарстан өчен тагын бер мөһим вакыйга. Республикада газ мотор инфраструктурасы буенча бер юлы 3 объект кулланышка тапшырылды. Аларны Санкт-Петербургтан торып эшләтеп җибәрделәр. Беренчесе Биектауда урнашкан, сыйкландырылган табигый газны шушында җитештереп, саклап һәм башка җиргә җибәреп булачак. Егәрлеге елына 13 мең тонна. Сыйкландырылган газ 161 градуска кадәр суытып табыла. Аның нәтиҗәсендә тыгызлыгы 600 тапкырга арта. Завод появился, потребители будут, мы активно работаем как по сжатому газу и по СПГ. Есть большие планы. Я хотел поблагодарить руководство «Газпрома», Алексея Борисовича, лично вас за ту поддержку, которую вы нам оказываете. На самом деле это и экология, это и экономика. Вот этому комплексу. Көнбатыш көнчыгыш юнәлешендә йөкләрне газ ягулыгында ташу әһәмиятле. Бу икътисад, экология өчен дә мөһим. Машина йөртүчеләрнең үзләре өчен дә бөтенләй башка уңайлы шартлар. Бу республика, район өчен дә әһәмиятле вакыйга. Тагын бер шундый комплекс Теләче районында ачылды. Беренче этапның егәрлеге сәгатенә 1,5 тонна, киләчәктә 6 тоннага җиткерү исәбе бар. Хочу пожелать, чтобы это было только начало. Дальше мы двигались по продвижению газомоторной техники во все сферы
народного хозяйства. Яршаллыда ise ягулык салу станциясы ачтылар. Ул сыйыкландырылган газ һәм водородта эшләячәк. 2023 елга республикада шундый 5 станция булачак. Алар М7 трассасы буйлап ачыла. Рөстәм Миңнеханов Газпром җәмгыятенең идарә рәисе урынбасары Олег Аксютин белән дә очрашты. Республикада газ инфраструктурасын үстерү, газ мотор ягулыгы базарын киңәйтү, уртак проектларны тормышка ашыру турында сөйләштеләр. Гөлнар Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Тапшыруна яхшы һәм җылы хәбәр белән дәвам итәбез. Бу елларда Татарстанда әбиләр чуагы башланачак. Дүшәмбегә температура 26 градуска җитәр дип фаразлыйлар. Бу хакта синоптиклар хәбәр итте. Якшәмбегә кадәр шулай болытлы, яңгырлы да булачак, һәм менә дүшәмбегә җылыта башлый. Кыска вакытлы яңгырлар булса да, температура төнлә 16, көндез 26 градуска кадәр күтәреләчәк. Татарстанда коронавирус белән авыручылар арта. Соңгы тәүлектә аны йоктыручылар саны 1000-гә якынлашты. Кичә ул 971 кешедә ачыкланган. Хастаханәгә бүген 104 авыруны дәваланырга салганнар. Ил буенча соңгы тәүлектә 56 меңнән артык кешегә ковид диагнозы да куелган. Татарстанда ата-аналар инклюзив белемгә өстенлек бирә башлаган. Алар мөмкинлеге чикле балаларның башка яшьтәшләре белән бергә укуын һәм җәмгыятькә яраклашуын тели. Республиканың 150 мәктәбендә шундый класслар булдырылган инде. Аларга аерым шартлар кирәк, махсус парталар, уен һәм ял бүлмәсе, укыту әсбаплары. Кайбер белем учреждениеләрендә 9нчы сыйныфны тәмамлап чыгучылар да бар. Дәресләр ничек үтә, кадрлар мәсьәләсен монда ничек хәл итәләр? Тулырак Олия Сабирова. Тянет, подтянет, вытянуть не может. Про кого сказка? Башкаланың Габгади 65-нче мәктәбе. Хәзер мәктәптә үзенчәлекле 32 бала бар. Быел 1нче сыйныфка 8-не алганнар. Иң зурлары 9-да укый. Һәр берсенә ярдәмгә аерым кеше, ягъни тьютер каралган. Первое, что мы делаем, обязательно поднимаемся в обычный общеобразовательный класс. Иң беренче эш итеп без бала белән гадәти сыйныфка керәбез. Укучылар бер-берсе белән исәнләшә. Шул рәвешле үзенчәлекле бала бу минем сыйныфташларым дип кабул итә. Ресурс сыйныфта һәр баланың аерым уку урыны бар. Партлары да үзгә, алар кечкенә йортларны хәтерләтә. Белгечләр балалар белән аерымда төркемнәрдә дә шөгыльләнә. Шулай ук уен бүлмәсе дә каралган. Сәламәтлек буенча мөмкинлеге чикле балалар белән эшләү өчен укытучылар өстәмә әзерлек, квалификацияны күтәрү курслары үтә. Хәзер штатта укытучы дефектолог, логопед, 2 психолог, 4 тьютер һәм кеше тәрбиячеләре бар. Сейчас очень много делается для того, чтобы дети с особенностями. Мондый балалар җәмгыятькә яраклашсын өчен күп нәрсә эшләнә. Элегрәк укытучылардан балалар белән шөгыльләнү теләге бар, ләкин ничек эшләргә икәнен белмим дигән сүзләр ишетә идем. Мәгълүмат аз булды, барысы белән дә аерым шөгыльләнергә кирәк. Практиканың булуы да бик мөһим. Европа илләре өчен инклюзив белем бирү күптән гадәти күренеш. Жанетта Соркина сүзләренчә, бу мөгаллимнәрне дә, укучыларны да, ата-аналарны да бер-берсенә карата гадирәк булырга өйрәтә. Есть программа коррекционно-развивающих занятий, она так называется, мы разные, но ценности едины. Безнең мәктәптә без төрле, әмма тормыш кыйммәтләребез бер дигән махсус дәресләр программасы эшли. Бер-береңне хөрмәт итү, үзара аңлашу, дуслык, алар бар һәм булачак. Шуңа да җәмгыятьне сәламәт һәм үзенчәлекле балаларга бүләргә кирәкми. Без бергә. Инклюзив белем турындагы федераль закон 2012 елда гына кабул ителә. Мәктәпләрдә үзенчәлекле балаларны укытуга караган таләпләр исә соңрак әзерләнә. Шуңа да Татарстанда ресурс сыйныфларын моңарчы грант акчасына яки хәйриячеләр ярдәме белән ачканнар. Хәзер республикада махсус класслар 153 мәктәптә бар. Тьютерлар һәм кеше тәрбиячеләр җитеп бетми. Ешкына тьютер булып мәктәпкә әлеге балаларның әти-әниләре урнаша. Аларга бюджет хисабына акча түләнә. Мы сопровождаем детей на уроках. Балаларны сыйныфка ашханәгә затабыз, киенергә булышабыз. Дәресләрдә бергә утырып биремнәр үтибез. Минем дә үзенчәлекле балам бар. Шуңа мөмкинлеге чикле сабыйлар белән эшләргә булдым. Күп мәгълүмат тупладым. Казан шәһәр думасының соңгы утырышында депутатлар ресурс сыйныфларын ремонтлау һәм сәламәтлек мөмкинлеге чикле балалар белән эшләүче укытучыларның һөнәри осталыгын арттыру программасы кирәклеген мэрга җиткерде. Беренче чиратта ресурс сыйныфларына һәм махсус классларга ремонт, укытучыларның һөнәри осталыкларын һәм переквалификацияләүне үтү, чөнки махсус менә бу поведенческий анализ буенча без инде без русча әйткәндә мондый белем бирү булмаган, махсус федераль университет безнең укытучылар өчен шундый курслар булдырды. Әлбәттә инде проблемалар да юк түгел. Мәсәлән, без хәзер нормативларны карыйбыз, анализлыйбыз, чөнки укытучы белем алса да, әле бит инде ул бик күп нәрсә хезмәт хакыннан тора. Укытучыларның август конференциясында шәһәр мэры Казанны
Казанны илнең инклюзив белем бирү башкаласы буларак күрү теләген белдерде. Мы хотим сделать Казань. Без Казанны игелекле эшләр һәм яхшы күңелле кешеләр шәһәре итәргә телибез. Үзенчәлекле балалар, яшьтәшләре кебек үк мөмкинлекләргә ия булырга тиеш. Үзенчәлекле балаларның ата-аналары өчен бушлы арт-терапия, психологтан киңәш алу, сәнгать мәктәпләрендә уку мөмкинлеге бар. Быел Казан мэриясе иң яхшы инклюзив мәктәп дигән конкурс игълан итте. Җиңүчеләр үзара 4 миллион ярым сумны бүлешәчәк. Алия Сабирова, Алмазия Динов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Маршрутны үзгәртү һәм рульдә барганда тәмәке тарту. Казанда автобус йөртүчеләренең тагын нәрсә өчен премияларын кисәләр. Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстан Дәүләт Советының җәйге ялдан соң беренче сессиясе утырышы 23 сентябрьдә узачак. Көнен бүген президиумда билгеләделәр. Депутатлар 28 мәсьәлә караячак. Көн тәртибенә Мария Эл белән чикләрне билгеләү турындагы килешү, бюджет кодексына үзгәреш кертү, балик булмаганнарга энергетиклар һәм зажигалка сату кебек канун проектлары чыгарыла. Федераль үзәк кабул иткән законнарны карыйбыз. Безнең фикеребезне, үзебезнең фикеребезне җиткерәбез аларга. Һәм беренче мөрәҗәгать тә бар. Законодательная инициатива дип әйтәбез, безнең мөрәҗәгать Дәүләт Думасына безне борчый торган мәсьәләләргә. 21 сентябрьдә башкалада Казан Digital Week халыкара форумы башланачак. Казанда 3нче тапкыр уздырыла торган чарада катнашу өчен цифрлаштыру өлкәсендә эшләүче 5000-нән артык кеше гариза биргән. Дөньяның 32 иленнән онлайн һәм офлайн форматта 40 000 делегат катнашачак. Республикада цифрлаштыру елы, шуңа күрә форум аеруча мөһим ди оештыручылар. Казан Digital Week'та ниләр булачагын Рүзәл Шарипов күреп кайтты. Башкалабыз инде 3нче тапкыр Казан Digital Week форумы делегатларын кабул итәргә әзерләнә. Әлеге чара Россиядә уйлап табылган IT-проектлар хакында фикер алышу һәм аларны таныту максатыннан үткәрелә. Санкцияләр басымы шартларында бу аеруча мөһим ди оештыручылар. Менә форумны үткәрү ул кирәк. Дөрестән дә әйткәнчә импорт замещение, импортоопережение, технологик суверенитет данных беренче урынга чыга. Имер 28 компания эшләгән эшләрен күрсәтергә. Ул бит бар бәйләнгән инде үзебезнең милләткә. Ул бик актуаль. Форум кысаларында эшлекле очрашулар, дискуссияләр, остаханәләр уздырылуы планлаштырыла. Илнең алдынгы предприятиеләренең тәҗрибәсен күрсәтүче күргәзмә дә булачак. Мәйданы 4000 квадрат метр. Узган елгысы белән чагыштырганда 2 тапкырга зуррак. Бирдә Татарстанның Иннополис, Алабуга махсус икътисади зоналары, КАМАЗ һәм республиканың башка оешмаларда үз стендларын тәкъдим итәчәк. Акбарсбанк уже 3-й год выступает партнером. Быел без эшебезне 8 юнәлеш буенча тәкъдим итәчәкбез. Шул исәптән цифралы акча, финанс активлары турында да сөйләнәчәк. Из драйверов цифровизации. За 25 лет нашего существования махсус программалар уйлап табудан тыш без операцион системаларда җитештерәбез. Бу өлкәдәге беренче ачышлар нәкъ менә безнең егет-кызларыбыз тырышлыгы белән ясала. Форум эше 10 юнәлеш буенча алып барыла. Монда медицина, мәгариф, мәдәният, бизнес, дәүләт белән идарә итүгә кагылышлы инновацияләр хакында фикер алышачаклар. Казан Digital Week форумы ачылышында Россия премьер-министры Михаил Мишустин да булыр дип көтелә. Гомумән алганда әлеге чара 32 илдән килгән 40 меңгә якын кешене берләштерер дип көтелә. Бу Татарстанда цифрлаштыру елы һәм Россиядә фән һәм технологияләр елы кысаларында иң зур чараларның берсе булыр дип фаразлана. Делегаты могут посетить и предприятия. Форум делегатлары республика предприятиеләренә барып, аларның эшчәнлеге белән дә таныша алачак. Бу Татарстанның икътисади үсешен арттырырга ярдәм итәр дип өметләнәбез. Чөнки мондый чаралар үзебездә җитештерелгән продукцияне башка ил һәм төбәкләргә танытырга мөмкинлек бирә. Экономический потенциал республики именно в IT-индустрии рос. Форумның тагын бер максаты мәгълүмати технологияләр өлкәсендә белем бирүне үстерү. Шуңа күрә монда 4нче Digital Skills чемпионаты да узачак. Ул 600-гә якын студент һәм бизнес вәкилләрен җыяр дип көтелә. Шулай ук форум кысаларында югары уку йортлары арасында килешүләр дә имзаланачак. Барлык чаралар 24 сентябрьдә пленар утырыш белән тәмамланыр дип көтелә. Рүзәл Шарипов, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Қазан федераль университеті білән диалог регионы коммерциялы булмаган җәмгыять арасында килешү төзелде. Аны КФУ ректоры Ленар Сафин белән җәмгыятьнең генераль директоры Владимир Табак имзалады. Килешү нигезендә уртак фәнни тикшерүләр уздыру, кадрларның һөнәри осталыгын арттыру, белем бирү өлкәсенә алдынгы технологияләрне куллану күздә тотыла. Моннан тыш, КФУ студентлары хәзер диалог регионы җәмгыятендә практикада узалачак. Бу җәмгыять интернет-коммуникацияләр өлкәсендә компетенция үзәге булып санала. Аны 2 ел элек Владимир Путин кушуы буенча булдырдылар. Есть какие-то рамочные проекты. Без югары уку йортларында укытылмый, әмма хәзер ихтыяҗ зур булган белгечлекләр буенча курслар оештырабыз. Аларны инде әзерләп бетереп киләбез. Татарстан белән безне эшлекле генә түгел, дустана мөнәсәбәтләр дә бәйли. Это для нас как бы такой особенный регион, и наши отношения, они даже уже давно вышли за рамки рабочих. Бүгін Қозанның Качалов исемендәге драма театрында Гогольның ревизор спектаклі күрсәтілді. Әлеге комедия белән алар 232-нче сезоннача премьераны карарга хатына Луиза ханым белән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә килде. Артистлар белән аралашып, ул труппаны яңа сезон ачылышы белән котлый. Ревизор Казанда беренче тапкыр гына сәхнәләштерелмәй, быел аны тамашачыга режиссер Александр Славутский куелышында тәкъдим итәләр. Июнь айында аның премьерасы булган иде инде. Тамашачылар алкышлар белән кабул итте. Качалов исемендәге драма театрында ревизор комедиясе яңа сезонда әле тагын берничә тапкыр күрсәтеләчәк. Вакытсыз сүнгән йолдыз. Бүген күренекле драматург, режиссер, татар театрына нигез салган шәхесләрнең берсе Кәрим Тинчуринның тууына 135 ел. Гомре фаҗигале тәмамланса да, ул халкыбыз күңелендә яши. Аның тарафыннан иҗат ителгән дистәләгән драма әсәре бүген дә татар театрлары сәхнәсеннән төшми. Зәңгәр шәл, Казан сөлгесе, сүнгән йолдызлар, җилкәнсезләр. Бүген драматургны ничек искә алганнарын Чулпан Касымов да күрде. نعبد وإياك نستعين. Ел сайын театр әһелләре Кәрим Тинчурин җирләнгән Архангел зиратына җыела. Бөек шәхеснең рухына дуга укып, рәхмәт сүзләрен җиткерәләр. Кәрим Тинчурин ул чыннан да безнең театрыбызның башлангычы дип әйтсәк тә була, татар театрының башлангычы дип әйтергә кирәк. Ул безнең күңелләребездә һәм безнең тормышыбызда көн саен ачылып тора. Кәрим Тинчуринның язмышы фаҗигале тәмамланган. 1937 елда аны кулга алалар. Ул халык дошманы булып санала. Тинчурин 1938 елның 14 ноябрендә башка сәяси зулым корбаннары белән Спас манарасы янында атып үтерелә. 1955 елда аның исеме тулысынча аклана. Кәрим Тинчурин гомерен татар театр сәнгатен һәм драматургиясен үстерүгә багышлаган. 1910 елда Габдулла Кариев җитәкчелегендәге Сәйяр труппасына артист булып эшкә урнаша. Шул вакыттан алып труппаның репертуарын баетуга көч куя, пьесалар яза. Хәләл кәсеп, шымлы адым, беренче чәчәкләр, назлы кияү әсәрләре белән драматург булып таныла. Музыкальный драманың нәрсә икәнен аңлаткан кеше, сәхнәдә күрсәткән кеше. Аның дәрәҗәсендә бүгенге вакытта Сәйдәшев белән Кәрим Тинчурин дәрәҗәсендә язган әсәр юк. Кәрим Тинчурин Сәлих Сәйдәшев белән театр дөньясына яңалык алып килә. Бергәләп музыкаль әсәрләр иҗат итәләр. Зәңгәр шәл, сүнмәс йолдызлар, Казан сөлгесе, ил драмасына тиңнәр юк. Әлеге әсәрләрнең кыйммәте шунда, алар үз вакытында бик кыйммәтле роль уйнау белән бергә киләчәккә дә атап язылганнар. Һәм бүгенге көндә дә байтак әсәрләребез тарихтан төшеп калса, Кәрим ага Тинчуринның әлеге дистәләгән әсәре, Аллага шөкер, театрларыбызда уңыш белән бара. Кәрим Тинчурин һәм Галиәскәр Камал театрында авторның бик күп әсәрләре әле дә репертуардан төшми. Зәңгәр шәл Камал театрының йөзек кашына әйләнде. Моннан 5 ел элек Татарстан урамындагы әлеге паркка Кәрим Тинчурин исеме бирелә. Узган елның апрелендә бюст ачыла. Һәм ел сайын театр артистлары бөек шәхеснең туган көнендә бирегә җыела.
ел эчендә инде сәрвәр булып ничә тапкыр акылдан шашып ничә тапкыр терелгәнмендер, үлгәнмендер, инде хәзер бихисап аны санап та бетерерлек түгел. Ләкин мин менә Тинчурин Шекспирлар белән бер дәрәҗәгә куяр идем. Бүген Тинчурин театрының 89-нчы сезоны ачылды. Тамашачыга Италия драматургы Карло Гоцци әсәренә Тинчурин ирекле тәрҗемә ясаган Хан кызы турындык премьерасы тәкъдим ителә. Шулпан Касымова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Изысканное меню, стильные интерьеры, атмосфера незабываемого торжества и праздника. Конечно, это сказочно красивые свадьбы в Казанской ривьере. Для тех, кто готов сказать «да». 10-й ежегодный открытый республиканский телевизионный фестиваль творчества работающей молодежи «Наше время. Безнен Заман». Зональные туры пройдут в городах: Альметьевск с 30 сентября по 1 октября, Нижнекамск с 7 по 8 октября, Казань 14-15 октября, гала-концерт 7 ноября. А ты участвуешь в фестивале «Наше время. Безнен Заман». Ниһаят, сезнең төбәктә Айдар Галимов. Юбилей тур 24 сентябрь Мәскәү космос концертлар залы. Шулай ук шәһәрләр Чиләбе, Екатеринбург, Оренбург билетлар сатуда. ЖК «Светлая долина». Квартиры в Казани с парком и набережной вдоль реки для неспешных прогулок и активного отдыха. Акбарсдом. Дом там, где мы. Казанский цирк представляет впервые в Казани цирковой мюзикл «Аладдин». Количество спектаклей ограничено. 17 сентября в деревне Новый Кырлай Арского района состоится конно-спортивный фестиваль «День коня». В программе праздника впервые чемпионат России по дистанционным конным пробегам, скачки на лошадях татарской, чистокровной, верховой и местной породы, развлекательная программа, ярмарка, дегустация кумыса, увлекательные конкурсы для детей и взрослых. Начало мероприятия в 11 часов. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Сбережения не только от слова «беречь», но и приумножать. По программе «Почетный пенсионер» финансовый центр «Открытие» предлагает до 16% годовых на ваши сбережения. Исәнмесез, эфирда хаватырышы чыгарылышым. Сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Майстер җаныгыз теләгән корпуслы җиһазга сентябрь азагына кадәр 5% ташлама бүләк итә. Ә хәзер үк шалтыратсагыз, җиһазның дизайн макеты һәм килеп килү үлчәү бүләккә вакытны сузмагыз, шалтыратыгыз. Телефон 260-766. Җумһуриятыбызда көзгә хас булган хаватырышы урнашты. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазнакай Әлмәттә болытлы, яңгыр явачак, 16 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада явым-төшемнәр температура 15 градус. Төньякта Актаныш Шәгерҗи Менделеевскида яңгырлы, җылылык 16 градус. Төньяк көнбатышта Арча-Кукмара Балтачта сүрән көн явым-төшемнәр көтелә, температура 15 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа Чүпрәлдә яңгыр 16 градус җылы. Чиста Нурлатмабадышта болытлы көн, шулай ук яңгыр явачак 16 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Айверс банкы бизнеска яңа тышкы икътисади эшчәнлеккә күнегергә ярдәм итә һәм бушлай хисап счеты ачарга. Халыкара банкларда төрек лирасы, Кытай юаны, Казакстан тенgelары белән эш иткәндә түбән комиссия тәкъдим итә.
Банк Аверс помогает бизнесу адаптироваться к новым условиям внешнеэкономической деятельности. Банк расширил возможности по валютному обслуживанию клиентов. В рамках акции «Выгодный ВЭТ для бизнеса» Банк Аверс предлагает бесплатное открытие расчетного счета и сниженную комиссию на международные переводы. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Кон әйләнешен яхшырту сыйфаты булганга санчи бүтін организмга уңай йогынты ясый. Энергия бирә, йокыны җайлый, баш авыртуын һәм хроник авыруларны бетерә, хәл кертә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. 2022 елның 20 сентябрендә Farmland аптекаларында санчига 20% ташлама. Сайты sanchi.rf. Мәркәзебез Казанда болытлы, кыска вакытлы яңгыр яучак. Температура көндез 14-16 градус жылы. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 83%. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Доктор Осфиджай шилтәренең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 14 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Без иң яхшы табибларны чит илләрдән эзләргә күнеккән, әмма лаеклы дәвалануны Россиядә дә алырга мөмкин. Доктор Ост медицина үзәгенә умыртка баганасы һәм буыннарның иң авыр очраклары белән мөрәҗәгать итәләр. 70 меңнән артык пациентны без операция ясаудан һәм протез куюдан коткарып калдык. Тулы тормышка авыртуларсыз әйләнеп кайтуның ысулы бик гади. Доктор Ост медицина үзәгенә рәхим итегез.